Assalamu alaykum wa rahmatullohi wa barakatuh. Hurmatli din qardoshlarimiz, bizning qarovchilarimiz, sizni Faruq podkastining yangi shigorilishida salomlarga bek shodmiz hamda bugungi topshirig'imiz Bugungi topshiriq kelganda qonaqlarimiz darajalarning, regaliyalarining eng yuqorisidan boshlaylik. Endi Ma'arif ministrining eksperti, Tataristonda diniy bo'lsin, dunyoviy bo'lsin, g'ilm bo'yicha butun почти biluvchi kishimiz. Shunday Rossiya Islom institutining hamda Qozon Islom universitetining o'quv bo'ligi yetakchisi Nazira xotimni assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bizni o'qituvchi deb aytaylik. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ham bizning ikkinchi ustozimiz bor hali. Ustozimiz, oqsoqolimiz, shulay Tatariston Respublikasida diniy ma'arif өлкәсендә menimcha eng tajribali shaxslarning birisi, ул да булса, исламны кабул итүгә 1000 еллык исемендәге мәдрәсә мөдире, җитәкчесе Ильяс Хәзрәт Җиһаншин. Assalamu alaykum Ильяс Хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Һәм инде үзегез күргәнчә шундый мa'ариф oqsoqolların дип әйтик, bilgiçlerin asıl zatların дөресрәгә, asıl zatların әлеге бүгенге мәҗлесебездә җыю юкка гына түгел. Темабыз Татарстан Республикасында, безнең җирлегебездә дини мәгариф үсеше, аның халаты һәм инде хәзерге замандагы вазгыяты. Әлбәттә, монда минемчә без тарихка да шумып айрым бер тапшыру яздыра алабыз. Безнең инкыйлаб качашырның мәдрәсәләр тарихы, алар анда безнең гомумән ничек ул әлеге система төзелгән иде. Әмма барыбызга да билгеле булганча 90-нчы еллар башында Совет дәүләте таркалгач, яңгыраулар башлангач, дингә ирек бирелгәч, шулай безнең дини белем бирү оешмалары да яңартыла һәм ачыла башлады. Әлбәттә, ул шулай тарихи мәдрәсәләрнең ачылуы булсын, яисә башка белем бирү оешмалары, яңа белем бирү оешмаларының барлыкка килү, ул да бик шундый бер күркәм вакыйга булган иде. Һәм дә әлбәттә, монда иң беренче минемчә Казанда иң төп мәркәзләрнең берсе ул исламны кабул итүгә 1000 еллык исемендәге мәдрәсә эшчәнлеге. Шуннан соң инде яңа гасырда инде безнең яңа Дарел Фөнүн, яңа уку йортыбыз ул да булса Россия Ислам университеты ачыла бит. Һәм инде шуны Мөхәммәдия мәдрәсәсе үз бинасына кайта һәм үз көчендә эшли башлый. Һәм гомумән инде Татарстан Республикасында мәчетләр кашында төрле мәдрәсәләр биналарында әлеге эшчәнлек алып барыла. Кыскача гына күрәсезме, уже сөйләнеп чыкты. Сөйләргә мөмкин, әмма гомумиләштерү, мәсәлән, гомумиләштергәндә Назира ханым, нәрсәдән менә башларга кирәк икән? Менә бу мәсьәләне сөйләшкәндә. Иң беренче, менә бу өстәл янында утырган Ильяс хәзрәт һәм башка җитәкчеләргә рәхмәт әйтүдән башларгадыр. Чөнки әгәр дә бүгенге мәгариф системасы күп баскычтан тора икән, менә бүгенге көндә бит инде 700-дән артык мәчет каршындагы курслар эшләп килә. Лицензиясе булган 8 мәдрәсә бар бүгенге көндә. Югары белем, дини белем бирүче Россия Ислам институты, Казан Ислам университеты, Болгар Ислам академиясе бар. Әгәр дә алар бүгенге көндә тулы көченә эшләп киләләр икән, билгеле, менә шушы 90-нчы елларда дин аякка баскан, көчәйгән вакытта кемнәр аның агымның башында торган Осман хәзрәт, Ильяс хәзрәт кебек һәм башка тел галимнәребез, дин галимнәребез әгәр дә аның башында торган икән, иң беренче чиратта без аларга рәхмәтле булырга тиешбез. Менә шуннан башларга кирәктер дим. Шулай. Һәм инде шул мәсьәләгә киткәч, иң әүвәл Ильяс хәзрәт сезгә рәхмәт әйтеп, сез шул шакларның, шул чорның шаһиды буларак, туп-туры катнашучысы һәм төрле чараларның шул вакыттагы вакыйгаларның оештыручысы буларак, менә иң әүвәл нинди бурычлар килеп баскан икән, менә шундый хәл булгач, әйдәгез безнең мәдрәсәләребезне эшләтә башлыйк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, инде биргә чакырган өчен беренчедән рәхмәт әйтәсе килә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте илә менә шуны әйтергә кирәктер. Ул дин гомумән безнең халкыбызда бер кайчанда бетмәде ул. Туктамады. Бигрәк тә гыйлем бирү. Ул инде
рәсми рәвештә инқилабка хәтле гөрләп эшләгән мәдрәсәләр булган булса, инқилабтан соң да ул әле тагын да көчлерәк эшләгән юнәлешләре бар. Ул шәхси йортларга күчеп, шәхси кешеләр үзләренең шәкертләрен тәрбияләү, ул эше дәвам итте. Ул иң авыр вакытларда да остазлар беркайчан да үзләрен яшермәделәр, алар шәкертләр белән эшли алдылар. Әлбәттә, менә бу 90нчы елларга килгәндә ул бигрәк тә менә шушы яңарыш вакыты, күчеш вакыты дип әйтәбез. Ул вакытта инде төрле төбәкләрдән нинди генә кешеләр булмасын, алар диндә үзләренең шушы орлыкларын, шытуын үз көчләре белән алар тоеп күтәрелешергә тотындылар. Инде менә мин 90нчы елларга хәтлек Ульян өлкәсендә, ягъни Ульян шәһәрендә эшләгән булсам, анда инде беренчеләрдән булып без шулай ук дини юнәлешне карап, әле беренче мәчетләр төзегәндә дә алар артыннан йөреп, мәхәллә оештырып, шул вакытта шәкертләр туплап ниндидер укытуларны оештырырга да маташкан булсак, аннары соң инде 90нчы елларда шул Уфага барып, имтиханнар биреп, инде мәдрәсәләргә рәсми кирергә мөмкинчелек булды. Ул чакны инде 90нчы елны менә ислам динен кабул итегән 1000 ел исемендәге мәдрәсә Кабан арты мәчетендә ул рәсми рәвештә дип әйтмәс идем, ул башта инде бина кайтарылып бергәчтен мәдрәсә оештырылды. Анда инде беренчеләрдән булып әйтергә кирәк, менә әле Габделхак хәзрәт Саматов ул турда әле сөйләшүләр булыр. Ул вакытта инде Татарстанның баш мөхтәсибе булып торадыр, 7 төбәк керәдер, менә ул мөхтәсибәтлек иткәнгә шушы төбәктә ул шушы дини юнәлешне ул алып барадыр, чөнки Думес ул инде Диния назарат тарафыннан, ягъни Талгат Таҗдин хәзрәтләре тарафыннан рәсми рәвештә билгеләнгән хәзрәт иде. Анда инде мәдрәсәләр оештыру кирәк дигәчтән ул җаваплы кешеләрнең берсе иде. Ул чакта ул Чистай шәһәрендә, андагы мәчеттә имам булып эшлидер, һәм инде ул Казанга күчә, беренче шәкертләрне анда җыйган иде. Шул шәкертләр белән күчеп кайткач, Кабан арты мәчетендә мәдрәсә эшләп китә. Ул инде мәдрәсә башта 2 еллык мәдрәсә булса, аннары соң инде ул рәсми рәвештә 93нчы елны 1993нчы елда ул инде министрлар кабинеты каршында анда рәсми рәвештә ул теркәлү үтеп, лицензияга инде хукукка ия булды ул мәгариф министрлыгы каршында. Һәм инде мәдрәсә шуннан эшләп китте. Менә шуны әйтергә кирәк, ул чакта программалар да юк. Укыту әсбаплары да юк. Кемдә нинди гыйлем бар, шуны оештырып алып барырга тырышсалар да, аннан соң инде безнең ул вакытта Бухарада укырган шәкертләребез дә, хәзрәтләребез дә бар, алар белән аралашып, әле без архивларга, ул якларга әле тартылмаган эзләнүләр барса да, әле укулар башланып китте. Беренче нәрсә, бигрәк тә шул Куръанны укырга, намаз укырга, Куръан укырга, авылларда инде ул чакта мәчетләр төзелә башлады икән, иң беренче ул инде укый яза белгәчтен намаз укыта белеп, җомгалар укытыр дәрәҗәгә җиткерә аласың икән, ул инде авылга имам булып китәдер. Ул 3 ай укыймы, 5 ай укыймы, анда ярты ел укыймы, 1 елмы, инде ул имам булып китә икән, мәхәлләгә ул чакта кешеләр кирәк иде. Инде менә монда остазларга да килгәндә, беренчеләрдән булып шул совет чорында иң авыр вакытларда да саклап калган, мин әйтер идем, шул Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллиннар, аларның шәкертләре, аларның дәвамчылары, шулай ук Габделхак хәзрәт Саматов булсын, Габделхак хәзрәт Садыйковлар, аннары соң Зәкәрия хәзрәт Минвалиев, Җәгъфәр хәзрәт Мубаракшиннар, менә шушы остазлар инде алар мәдрәсәгә туплана башладылар. Алар үзләренең гыйлемнәрен җиткерә башладылар. Инде шуны да әйтергә кирәк, 90нчы еллар шундый шаукымлырак вакыт, ул чакта гарәп илләреннән дә килә башладылар. Безнең өчен ул бер шаккаты шундый ишекләр ачылгачтан, без инде тере гарәпләрне күргәчтен, без инде алар өчен инде бөтен нәрсәгә әзер идек. Булар белә. Муҗиза кебек күренә. Чөнки гарәп, тере гарәпне күргәчтен, ул бит инде безгә изгеләр кебек шуның хәллек, аларга без инде бөтенесен бирергә дә әзер. Ләкин дә ул гына түгел, әле дәвамда нәрсәсе килә, кем нинди гыйлем бирә. Кайсы юнәлештә, кайсы мәзһәптән. Без ул чакта әле аерырга бик ашыкмыйбыз. Инде ата-бабаларыбыздан килгән тәртипне карый башласак та, әле безгә килгән гарәпләр төрле яктагы мәзһәпләр белән килеп керделәр. Бик әйбәт бара. Һәм беренче шәкертләрне җибәрүне дә күздә тотып, ул чакта әйтергә кирәк, инде йөзләгән шәкертләр инде ул Гарәбстанга булсын, Төркиягә булсын, Мисырга, башка гарәп илләренә киттеләр.
Ну безнең максатыбыз шул, ничек булса да гыйлемне күбрәк алырга, тизрәк алырга һәм шушыны тарату турында. Инде 93 елда, 1993 елда әйтергә кирәк, Татарстанда менә шул вакыт эчендә 300-дән артык мәчет төзелгән иде. Аларга инде белгечләр, дин әһелләре кирәк. Чит илгә җибәргәндә максат итеп шул ук Исхак әфәнде Лотфуллин белән инде без күп кенә сөйләшүләр алып барганда, шәкертнең тырышлыгы бар икән, тизрәк моны чит илгә җибәрү. Анардан яхшырак белгеч кайтсын, Куръан хафизлар, чөнки бездә ул чакта Куръан хафизлар да юк иде. Аннары соң инде дәвамда шуны да әйтергә кирәк, 95-96 еллар. Менә монда инде карыйбыз бер ише шәкертләр әйләнеп кайта башладылар. Әйләнеп кайта башлагачтан безнең мәзһәб мәсьәләсе булсынмы, монда хәзер өлкәннәр белән яшьләр арасында, җитәкчеләр белән гади кеше арасында, шул ук дәүләт эшлекләре белән башка ниндидер низаклар китә башлагач, шул вакытта өйдә әти белән әни бала арасында проблемалар киткәчтән без уйлануга кала башладык. Нинди сәбәп? Монда мәзһәбнең кирәклеге дә безгә күз алдына килде. Шул ук вакытта ата-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне дә саклау, шул ук вакытта үзебезнең инкылапка халык булган мәдрәсәләребезнең тарихын өйрәнүгә без күз салдык. Карасаң, безнең бик күп мәдрәсәләребез, танылган мәдрәсәләребез, шул ук Мөхәммәдия мәдрәсәсе турында сез әйтеп китәсез икән. Әлбәттә, алар көчле уку йортлары булган. Һәрбер менә Казанда кайсы гына мәчетне алмыйк без, ул Иске Таш мәчетен аласыңмы? Шул ук бездә хәзер менә Ал мәчет, аның каршында Якубия мәдрәсәсе булган. Шул ук нинекендән дә монда Мәрҗани мәчете каршында булсамы, шул ук Апанай мәчете каршында Касимия мәдрәсәсе. Бөтен мәчетләр каршында мәдрәсәләр гөрләп эшләгән булган. Аларның программалары булган. Алар бөтенесе шушы җирлеккә яратып, безнең мәзһәби мәсьәләдә юнәлештә корылган мәдрәсәләр. Менә без шунага килеп җиттек икән, Аллаға шөкер, бүгенгесе көндә шунага сөенергә кирәк. Монда безнең гади кешеләрнең генә түгел, монда дәүләтнең дә, шул ук вакытта җитәкчеләрнең дә, инде галимнәребезнең дә өлеше зур керде. Хәзерге вакытында укыту баскычларының Татарстанда тулысынча камил дәрәҗәдә оештырылды. Ул башлангыч булсынмы, урта, шул ук вакытта югары, инде безнең Болгар академиясе, ул менә бер камил дәрәҗәдә оештырылган уку юнәлеше. Аның хәзер мәчетләр каршында да укытулар оештырылды икән, алар бөтенесе безнең Россиянең үзенең үзәгендә. Менә бездә бүтән мөмкинчелекләребез бар. Кирәкми безгә чит илләрдән эзләнергә. Кайдыр барырга анда монда бу бөтенесе безнең ата-бабаларыбызның тырышлыгы, инде Совет чорыннан хәзергә күчергән хәзрәтләребезнең хезмәте дип бәяләргә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте хәзер Татарстанда мәдрәсәләребез дә бар, югары уку йортларыбыз да бар, белгечләребез дә бар. Хәзер бик күп инде Куръан хафизларыбыз да хәзерләнә. Инде киләчәгебез безнең үзебезнең кулыбызда, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте илә дип әйтер. Амин, шулай булсын. Монда инде безнең караучылар арасында бардыр, яшьләр дә бардыр, алалар да. Үзебездә шул мәчет каршындагы курсларда шул мөгаллим булгач, андагы ничә яшьтән гадәттә килгәннәрен беләбез. Шуңа күрә яшьләргә бәлки бер төрле уку юнәлеше батадыр. Аларга бер төрле, менә Зәйр хатын сез бит инде ярар Рио, Кио, алар бөтенесе дә без яраткан уку йортлар булып тора, ләкин әле сез турыдан-туры теге диния нәзарәтендә шулай ук уку, мәгариф өчен җавап кайтарасыз һәм бөтен Рио белән генә түгел, бөтен системада беләсез, менә баскычларны беләсез. Беренче сорау, шушындый баскычлар бармы тагын Россиянең башка регионнарында? Менә шушы бөтен башыннан ахырына кадәр. То есть без үзебезнең горурларны бәсрәк кенә башны күтәрә алабызмы бу әйттереп. Икенчедән инде шушы тырышлыкка, шушы ачылышларга, шушы әйберләргә килеп җитәр өчен нинди юллар үтелде, авырлыклары булды. Һәм инде бүгенге көндә менә без нәрсәләр, нинди продуктлар бирә алабыз гомумән укырга теләүче кешеләргә? Сез әйткәнчә, Ильяс хәзрәт әйткәнчә, әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Әгәр дә без башкалар белән чагыштырабыз икән үзебезне, теге мактану булмасын, чөнки менә безгә эксперт буларак безне бит инде Россиянең төрле төбәкләренә җибәрәләр.
Чечен Республикасында да, Кырымда да, Мәскәүдә дә, Уфада да булган дини уку йортларын тикшерергә җибәрәләр. Билгеле тикшерүчеләрне бик яратмыйлар инде, бигрәк тә хатын-кызларны. Әмма эшли партия кушкачтан, нишлисең барырга туры килә. Бар нәрсәдә чагыштырганда, менә үз күзләрең белән күргәчтен инанасың инде. Чыннан да безнең Татарстанда дини уку йортлары да, аның җитәкчеләре дә, анда укучы шәкертләр дә бик бәхетле. Ни өчен? Менә без бит инде уйлыйбыз чыннан да теге Чечен Республикасында дингә карата, дини белемгә карата мөнәсәбәт башкача, бездә ул түбәнрәк шикелледер дибез. Һич алай түгел. Әгәр дә менә башка төбәкләр белән чагыштырып карасаң, шартлар дибез инде без, условиялар дибез, әйме? Дәреслекләр белән тәэмин ителеш булсынмы ул Татарстанда, аннан соң укытучылар, остазлар белән тәэмин ителеш булсынмы, шул ук биналар булсын, аннан соң техник яктан да тәэмин ителеш, барсы да югары дәрәҗәдә. Әйтәм ич, менә барып үз күзләрең белән күргәчтен, моңа тагын бер кат инанасың, үзеңә күрә республикаң өчен бер горурлык хисе барлыкка килә. Чыннан да Татарстанда беренчедән бер дини нәзарәте бит инде. Бу башка өлкәләрдә 2 булырга да мөмкин, берничә дини нәзарәт эшләп килә. Алар арасында конфликтларда, аңлашылмаучанлыкларда чыга икәнлеген без белеп торабыз, беркемгә дә сер түгел. Менә бу Татарстан Республикасында бер дини нәзарәте һәм мөхтәсибәтләргә бүленеш, аларның мәдрәсәләр системасы, югары дини уку йортлары системасы булдыру, миңа калса, ул идарә итү ягыннан да бик яхшы, һәм инде менә шундый дини вазгыять өчен бик яхшы. Аннан соң мәчет каршындагы курслар турында да әйтеп китәргә кирәктер. 700-дән артык дидек бит инде. Ничә безнең мәчетнең 1500 тирәсендә хәзер? Рәсми 1500-дән артык инде хәзер. Хәзер уже артык. Ягъни без яртысына ирештек. Анда шулай программа эшләгән. Менә дигән Камил хәзрәт Вәлиуллинны барыгыз да беләсез, име? Ул бүгенге көндә Казан Нура мәчетендә шулай ук Шамил мәдрәсәсе. Шамил мәдрәсәсе дип әйтәбез инде без халык телендә, аның җитәкчесе, һәм аннан соң инде Ришат хәзрәт Курамшин, ул безнең бит инде Күкмара мәдрәсәсендә дә җитәкче булып тора, һәм менә шушы мәчет каршындагы курсларында алар бик матур системалар рәвешендә алып баралар. Алар әлеге программаны төзеде. Яшь үзенчәлекләрен искә алып төзеде. Чөнки сез әйткәнчә, мәчет каршына безнең балалар да килә, урта яшьтәге кешеләр дә килә, өлкәннәр дә килә. Әлеге программа белән шулай эш алып барыла, мәчетләрдә укытучылар да, мөгаллимнәр дә җитәрлек. Җитми икән, кайсы бер татар, ерак татар авылларында безнең укытучылар да булмаска мөмкин, имам да булмаска мөмкин. Ул чиракта инде татар мәдрәсәсе дигән сез һәм без берлектә бергә эшләгән проектта ярдәмгә килә. Чыннан да анда акыйда булсынмы, фикъ мәсьәләләре булсынмы, менә дигән дәресләр, мәчет каршындагы курслар өчен, чөнки Аллаһның рәхмәте яусын, һәм әлеге проектны эшләүдә катнашкан остазга, мөхтәсибләргә, укытучыларга, чыннан да алар менә шундый халык өчен кирәкле шундый проект эшләде. Әйткәнемчә, онлайн дәресләрендә тыңларга була. Әгәр дә инде остазлар булмаган очракта. Мәдрәсәләргә килсәк, инде икенче баскычына аның. Чыннан да менә 8 мәдрәсә, кайсын алсаң да, кайсы бер вакытта менә ачу китереп безнең әйтүчеләр дә бар инде, ансы да сер түгел. Җитәкчелек тә әйтә, артык күп мәдрәсәләр ди, финанслар җитмәү сәбәпле кыскардык мәллә ди. Чыннан да менә шундый ачу китергеч сүзләр ишетергә туры килә. Һәрбер мәдрәсә, һәрбер дини уку йорты үз урынында, әлхәмдулиллах, алар тулы көченә эшләп килә. Шәкертләре дә җитәрлек, менә дигән укытучылар, остазлар составы да бар. Шуңа күрә эшлигенә күрсеннәр. Аларда дини стандартлар нигезендә эшлиләр барсы да. Мәрхүм урын җәннәттә булсын Вәлиулла хәзрәт Якупов әлеге эшне башлап җибәргән, инде 19-нчы елда менә шу стандартлар кабул ителде. Алар Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә кабул ителде, һәм менә шу стандартларга нигезләнеп алар үзләренең эшләрен, белем һәм тәрбия бирүне алып баралар. Һәм инде баскычның тагын соңгылары булып, бу инде югары белем бирү, алар да шулай ук Россия Ислам институты федераль дәүләт стандартларга нигезләнеп укыту алып барса, Казан Ислам университеты, Болгар Ислам академиясе шулай ук дини стандартларга нигезләнеп уку һәм белем бирүне алып бара. Тагын нәрсә генә әйтәсе килә, менә кызганыч мәктәпләр, гомум бирү, белем бирү мәктәпләре турында әйтәсе килә. Уйыштыручысы дини нәзарәте булган 3 бары тик мәктәп бар.
бір санын Қозанда Усмания, өзіңіз білесіз, нендей шартларда білім беру алып барыла, кішкене генә бина жинақ қана. Һәм инде Алабугада безнең Ихсан мәктәбе һәм әлбәттә безнең Нур мәктәбе эшләп килә. Булар оештыручысы дини әзәрәте булган менә шундый мәктәпләр. Кызганычка каршы менә әгәр дә Казан шәһәрендә, башка шәһәрләрдә, Татарстан Республикасында мондый мөселман мәктәпләре күбрәк булса, бу билгеле инде безнең өчен бары тик файдага гына булыр иде. Беренче класстан алып, 11 класс бу 7 яшьтән алып 18 яшькә кадәр булган буынны ышкындырабыз дигән сүз. Нәкъ менә гыйлемне үзенә итеп атаган. Ул ышкындыру дигән сүз тулысынча түгел, ләкин бик дөрес әйтәсез. Ни өчен дигәндә менә кай вакытта ул Урта Азия якларын алабыз. Шул ук Кавказны алганда анда шәкертләр ничек бирелгән, ягъни аларны килгәндә кайбер эшләре Кур'ан хафиз булып килә. Алар тугандык дингә бәйләнгән. Һәм алар инде өйдә дә, мәктәптә дә, җәмәгатьчелек белән бер кайда гына булмасын, алар дин белән сүрелеп үселгән икән, аларның киләчәге бар. Ә без бит кайчан тотынабыз күбрәк? 9-нчы сыйныфтан соң, 11-нче сыйныфтан соң. Әлбәттә, менә шул 1-нче сыйныфтан, я туганнан алып шул 9-нчы сыйныфка хәтлек, 11-нче сыйныфка хәтлек без бүтән кыйммәтлесен югалткан булабыз. Ул чакта аларны сайларга да, этәргеч ясарга бик авыр. Чөнки иң формироваться иткән аларның шәхес кыйммәтенә килгәндә, аларның формалашу вакытында без аны югалткан булабыз. Шуның өчен менә бигрәк тә мондый мәктәпләрнең булуы, әле ул киләчәктә күбрәк без инде менә Зеленодольский Яшел Үзән шәһәрендә дә шундый ук проект белән эшне башлаганнар, башка җирләрдә дә ишетеп торабыз. Иншалла ул киләчәктә тагын да күбәер, ул Казан шәһәрендә дә булыр. Бигрәк тә Диния назаратының да хыялы бар, Алла бирсә, шундый бер мәктәпне булдыру. Менә шул вакыттан без аларны ышкындырмасак, безнең киләчәгебез шунага бәйләнә торган була инде. Монда бит әле сәстергә кирәк мәктәпкә кадәр булган садик өлеше бар. Аллаһка шөкер, мөселман садиклары күп бар, ләкин алар да күбәйсә, чөнки хәзер безнең үзебезнең таныш имамнарыбызның мәчетләрендә шулай ук менә официаль рәвештә садиклар оештырып киләләр. Шулай ук иртәдән кичкә кадәр һәм инде ул балаларның дөньяви программасына өстәмә рәвештә безнең бит инде галимнәребез, психологлар әйтәләр, баланың 7 яшькә кадәр, 8 яшькә кадәр аның мозг, ми бөтен әйберне кабул итә, күп нәрсәне кабул итә. 10 яшькә кадәр биргән тәрбия гомумән гомер буена кала. Ягъни 10 яшькә кадәр ул бит инде 2 генә 3 генә ел мәктәпкә туры килә калган вакытта аның нәкъ менә садик, балалар бакчасы, ягъни шул вакытта ук безнең дини гыйлем алганда дип әйтәбез без, нәкъ менә тәрбия сүз турында сүз бара бит. Бер нинди гыйлемнең дә тәрбиядән башка мәгънәсе юк. Шуңа күрә садиклардан алып, менә минел мәгъди илә ләхди килеп чыга инеме. Бишектан нигә кадәр, ләхәткә кадәр монда килеп чыга. Нәкъ менә шушы система. Монда әлбәттә карап китсәң, һәр бер җирдә кыстыра торган ни бар. Ләкин шул ук яктан карасак та, бүген көндә менә кемнәр бәлки ишеткәне юктыр, бездә чыннан да Аллаһка шөкер дия торган халат. Аллаһка шөкер дия торган хәл һәм менә Ильяс хәзрәт белән сөйләшәбез. Элеккеге вакытларны, хәзерге вакытларны, элеккеге биналарны, хәзерге биналарны, элеккеге шарт, хәзерге шарт, татар теле булсын, башка теле булсын, программалар булсын, дәреслекләр булсын. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Менә Казан Ислам университеты ул нәкъ менә шәригать, шәргый гыйлем бирү ягын карый бит инде без әйдәге шул киюны гына карыйк хәзерге вакытта. Анда кемнәр керә ала, ни өчен әйтәм? Мәсәлән, анда керә шушы 8 мәдрәсәне бетергән кешеләрме, әллә инде Татарстаннан бит инде. Әллә читтән дә киләләр әлбәттә. Нинди критерийлар белән керәләр? Чөнки мәсәлән, баскыч дип әйтәбез. Менә шушы баскычны саклауның әһәмияте. Сездән дә менә шушы баскыч сикерегә кирәкме дип әйтәсем килә. Казан Ислам университеты бит инде бакалаврлар әзерләү белән шөгыльләнә. Шуңа күрә менә сез алда әйтеп киткән, без әйткән, искә алган 8 мәдрәсә шәкертләре әлеге уку йортына керә ала. Ни өчен? Чөнки сез әйтмешли, һәр баскыч булырга тиеш. Әгәр дә инде ул урта дини белемне мәдрәсәдә ала икән,
күп кеше гыйлем алуына, тирәнтен гыйлем алуына дәвам итәсе килә. Шуңа күрә инде ул башта Казан Ислам университетына, аннан соң инде Болгар Ислам академиясына керә ала. Чөнки Казан Ислам университетында бакалаврлар әзерләсә, Болгар Ислам академиясе ул бит инде магистрлар әзерли, шәригать юнәлешендә дип әйтәбез инде, диме? Тагын шуны әйтәсе килә, мәктәптән соң 11 елдан соң аттестат алган егетләр, кызлар да әлеге уку йортына килә ала. Ни өчен? Дин гыйлеме булмаса да, әгәр дә ул кызыксына икән, дин белән, әгәр дә ул бит инде аның 11 еллык мәктәп аттестаты бар, белеме бар, шуңа күрә алар да әлеге уку йортына керә ала. Башка төр имтихан белән керә. Һәм нәкъ менә мәсәлән шул Россия Ислам университеты аларга аннары киләчәктә Болгар Ислам академиясына керү мөмкинлеген ача бит, чөнки анда инде магистратура, аспирантура программалары ача. Бакалавр булмаганны бия алмый дип әйтегез. Сез 8 мәдрәсәдән тәмамлаган кеше аламы. Бакалавр ни өчен бүген көндә кирәк? Менә ни өчен әйтәм хәзер? Без юкка гына Ильяс абыйны чакырмадык, Ильяс хәзрәтне, чөнки андагы эшләүнең тәртибе һәм максаты ук башка. Аңлатырбыз. Менә бакалаврлар алар нәкъ менә киләчәктә дини уку йортларга түгел, дини учрежденияларда эшләр өчен менә теге дипломнары булган кешеләр бит инде бакалаврлар һәм дә әгәр дә биягә керәселәр кисә, менә шулай аңларга кирәкме? Ягъни без ниндидер гади имамлыгыны әзерләмибез. Шулаймы? Иң беренче без татар телендә камил сөйләшкән һәм тирән дини гыйлеме булган шәкертләр әзерләргә тиеш. Бу беркемгә дә сер түгел. Татарстан Республикасы җитәкчелеге тарафыннан да, башкалар дини нәзарәте тарафыннан да безгә нәкъ менә шундый максат куела. Чөнки чыннан да кайсы бер вакытта безгә дә тәнкыйть сүзләре ишетергә туры килә. Ни өчен югары уку йортында татар телендә дәресләр алып бармыйсыз, татар телендә дәреслекләр аз дип әйтәләр инде. 1000 еллык исемендәге мәдрәсә менә дигән теге татар интеллигенциясе, татар телен камил белгән шәкертләр әзерли. Безнең барыбызга да алардан үрнәк алырга кирәк. Әмма Казан Ислам университетына югары уку йортларына татар теллегенә шәкертләр килми. Шуңа күрә анда безнең Уралдан да, Мәскәүдән да, Уфадан да, Когалымнан да, барлык җирдән дә, барлык төбәктән дә, әгәр дә географияны ачып карасак, менә шундый шәкертләр килә. Алар бит инде Татарстан, Казан безнең яраткан төбәгебез, менә бездә дини гыйлем алырга мөмкинлекләр күп дип, алар менә шулай Казанга алалар. Ничек инде син татар телен белмисең дип, без әлеге баланы кабул итмәскә тиеш. Шуңа күрә билгеле татар телендә дә, рус телендә дә, гарәп телендә дә, инглиз телендә дә кайбер фәннәр шундый гыйлем алып барыла. Һәм әйткәнемчә, аннан килгән балалар бездә 4 ел көндезге бүлектә укый, шулай ук читтән торып һәм кичке бүлектә бар бит инде, анда 1 елга артыграк. Аннан соң инде Болгар Ислам академиясына юл тота. Теләге булган кешеләр юк икән, ул инде дини өлкәдә булсынмы, башка өлкәдә булсынмы, вакыф җәмгыятендә булсынмы, зәкят оешмасында булсынмы, хозур телевидениесендә булсынмы, нәшриятында булсынмы, шушы өлкәләрдә хезмәт куя. Ильяс хәзрәт, сездә альхамдулилла еш булырга безгә шундый бәхет елмая дип әйткәндә, Аллаһка шөкер, күп чыгармыйсыз. Сезнең шәкертләрдә үзенчәлекле бар калган мәдрәсәләрдән кала имам әзерләү дигән максат. Һәм моны уку елы азагында озын гына практикада дәлилли. Нәкъ менә имам булып. Бу яктан караганда менә шушы мәдрәсәнең бер максатына тукталып китсәк иде, чөнки һәр бүлекнең, һәр баскычның минемчә үзенең бер олуг максаты булай да бар. Чөнки кемдер мәчет каршыларының курсларында укып чыкканнан соң да, Аллаһка шөкер, менә мин белмәгәнемне белдем, намаз укый алам, ураза тота алам. Менә анда инде кирәкле база бирелә һәм кеше кемнедер укытыр өчен түгел, нәкъ менә үзенә күпмедер рухи ризык, дини ризык алыр өчен керә һәм тәмамлый. Шулай ук икенче баскыч мәдрәсәгә дә кемгәдер шушы мәдрәсә бик җитә, чөнки инде бу баскычка караганда күбрәк гыйлем алды, тирәнрәк гыйлем алды, теге бер таррак бәлки гыйлем алгандыр кирәкле юнәлештә, һәм аннан соң теге һәрберсенең үзенең дә бер үзен
тамамлый торган дип әйтгәндә, тулайым бер баскычы бардыр. Менә сезнең мәдрәсәләргә килгәндә дип әйтгәндә, 8 мәдрәсә дип әйтик, сезнең мәдрәсә мисалында, ул мәдрәсә мисалында шулай ук нинди максатлар, нинди юнәлешләр? Әлбәттә, менә мин монда нәрсәне әйтәсем килә, тәҗрибә, практика. Совет чорының бер шундый яхшы ысулы бар иде. Әгәр дә син бер техникумны тамамлыйсыңмы, уку йортын тамамлыйсыңмы, синең аны тамамлаганнан соң 1 елмы, 3 елмы, менә мин үз вакытында авыл хуҗалыгы техникумын тамамлаган идем. Аны тамамлаганнан соң 2 ел без эшләргә тиеш. Я булмаса армия китәргә. Ул инде башка җиргә кирү дигән әйбернең шундый бер таләп куелган иде. Ул югары уку йортлары белән, шуннан соң инде турыдан-туры менә мин мәдрәсәдә дә шул ысулны файдаланырга тырышабыз. Ни өчен безнең нәтиҗә килеп чыкмый соңыннан? Ул 3 ел мәдрәсәдә укый, аннары соң Россия Ислам институтына барып керә, анда 4 ел укый. Аннан соң китә ул Болгар Ислам академиясына. Әлбәттә, олай кирәк. Ул бүтән шәкертне бер җулы бер нигә тыгарга түгелдер бәлки. Ул инде Болгар академиясыннан соң ул шәкертне бульдозер белән дә аны авылга кайтып булмый шулай бит инде. Ул анда имам булырга ди. Безнең максат мәдрәсә, урта мәдрәсәләрнең төп максаты ул авыл мәхәлләләренә имамнар хәзерләү. Әлбәттә, анда татар телле, камил дәрәҗәдә ул сөйләшә ала торган, халык белән, мәхәллә белән эшли ала торган шәхес булырга. Аннан соң инде ул әйтергә кирәк, аның мөмкинчелеге бар икән, институтка керә, Ислам институтына башкасын, аны читтән торып укыйм башкасын. Һәр вакытта менә бездә читтән торып укып чыгалар да, бер вакытны берсе шалтырата. Хәзрәт Тимради безнең группада укып чыкты да, алар Россия Ислам институтына баралар инде. Минем ничектер бераз кызганырак вакыт булгандыр. Мен әйтәм, син башта булсаның зәкатын чыгар әле дип. Үзе бик сәләтле инде хәзер. Күпмедер вакыт үткәч бер чыраштык та, мен әйтәм, барып кирдеңме син? Юк ди хәзрәт, миңа бит катгый әйттегез зәкатын чыгарырга диде. Әлбәттә, менә ул мәсьәләдә дә без җаваплы карарга тиеш. Менә шәкерт укып чыккасын, ул урнаштымы икән, эшлиме икән, анардан нинди файда безгә килә икән, нигә халыкка, аларны бөтенесен үчәргә. Бездә бүтән мөмкинчелек оештырылган. Аннан соң без зарланырга яратабыз. Бездә шәкертләр дә юк, бездә эшләүчеләр дә юк, имамнар да юк диде. Бар, бөтенесе. Аны Россия Ислам институтында да, анда шәкертне дә укып чыкканнан соң анага максат итеп куярга менә синең 1 ел, 2 ел эшләргә. Инде бигрәк тә менә ул тәҗрибәне мин күптән файдаланып киләм. Аны башкалар кабул итмәсә дә, шәкерт укып чыкканнан соң, ул 2 ел эшләгәннән соң анага шаһадәтнамә, ягъни укып чыкканга диплом бирелә. Әгәр дә ул армия хезмәтенә китә икән, ул аннан кайткач ул аны рәхәтләнеп алана, чөнки ул анага шул ук ни белән инде бәйләнештә була. Әгәр дә юк икән, ул мәхәлләдә эшләргә тиеш. Кай вакытны карыйбыз, мәйтәм, син дипломыңны алырга килергә кирәк бит дигәч, уже 3 ел, 4 ел үткән була, ул мәхәлләдә инде онтылып рәхәтләнеп эшләп ята торган була. Аның максаты диплом алу түгел иде, эшләү иде. Менә бәлки бу таләпләрне дә киләчәктә безгә карарга кирәк, чөнки кадрлар хәзерләгәндә үзебезгә ул ысулларны дөрес иттереп файдаланганда гына без нәтиҗәгә ирешә ала торган булабыз. Мәдрәсәгә шәхсән килгән вакытта, әлбәттә безгә дә үз вакытында төрле катламдагы кешеләр килә иде. Менә беренчесе ул саф татар мәктәпләрендә укыган булса, кызганычка каршы хәзер инде алар юк дип әйтсәк тә хата булмас. Икенчесе ул урыс татар мәктәпләре кушылган мәктәпләр булса инде, ул килгәндә ул синең белән сөйләшә, ул татар телендә күчәнеп булса да, ул инде автоматик рәвештә ул шундук сразу урыс теленә күчә. Инде өченчесе бөтенләй ул татар теленнән мәхрүм калган шәкертләр. Безнең өчен инде үзебезнең милләттәшләр икән, без аның Африкадан килсә дә, ул язылган икән, без аның белән эшләргә тиеш булабыз. Аның нәтиҗәсе бар, ана практик күбрәк кирәк. Теге бер хәзер бит татар теле дәресе дә безнең стандартлар буенча, аны да искәреп китәргә кирәктер. Атнага 2 сәгать, 1 сәгать татар теле. Без үз вакытында безгә ниндидер ни булганда татар теле 5 сәгать барадыр. Анда әдәбият та биреләдер, анда татар теле дә, татар тарихы да.
Алар менә шушында камилләш. Без өстәмә инде алар белән шигърият бәйрәмнәре оештырабыз, вагыз бәйрәмнәре, дуга кылу, шул ук вакытта безнең татар язучыларының хезмәтләрен өйрәнү инде ул өстәмә. Аларны камилләштерер өчен инде. Менә әле җомга көнне дә 4 шәкертне сайлап аласың инде, сез вагыз сөйлисез бүген. Аларны вагыз сөйләргә, җомгага килеп җитәргә 5 минут кына калгач әйтәсең, менә син үткәрәсең диде. Чөнки алар дүртсе дә әзер булып торырга тиеш икән инде. Һәм менә аларга да бер шушындый стимул бирә, ул да булса Тукай шигырьләрен. Инде ал шигырь аша күбрәк телне ачасың, киңәйтәсең. Бу инде татар теллеккә килгәндә дип әйтәм. Хәзер инде безнең тагын шуны өстәп әйтергә кирәктер. Мәдрәсәләрнең кыйммәтләре нәрсәгә корылган? Ул без камил дәрәҗәдә булган шәхесләрне мәхәлләләр өчен хәзерләргә тиеш. Мәдрәсәләрнең вазифасы Россия Ислам институты, Болгар Ислам академиясе безнең алар татар галимнәрен инде үстерергә тиеш. Аннан без көтәбез шундый шәхесләрне иншалла. Шушы мәдрәсәләрдән башланып киткән шәкертләрдән нәтиҗәле галимнәрне көтеп калабыз инде. Һәм хөрмәтле устазлар, менә кадрлар мәсьәләсен без күтәргәч, хәзер инде әлхәмдүлилләh менә Ильяс хәзрәт сезнең мәдрәсәдә шундый тәҗрибә ул бик минемчә кирәкле, әмма гомумән менә без җирлегебезнең уку йортларына карасак, менә ничә кеше безнең ел сайын дини уку йортлардан укуны тәмамлап чыга, һәм ничә безнең шулай ук имамсыз, мөгаллимсез уку йортлары, менә шул мәчет кашында укучылар алар кала. Менә минемчә бу шундый ук бүген сүз кузгатырлык бер мәсьәлә булырга тиештер, чөнки инде әлхәмдүлилләh мәдрәсәләребез, университетларыбыз гөрләп тора, әмма нинди төрле менә эш буенча районнарга, үзегездә авылларда буласыздыр, әмма менә ул проблема төбәкләр турында әлемдә сүз дә бармыймы? Менә үзебезнең җирлегебездә дә әлеге мәсьәлә килеп чыга. Монда минемчә менә күп факторлар, менә сезнең бу хәл турында фикерегезне беләсе килә. Рус телендә целевая подготовка дигән нәрсә бар инде. Татар телендә максатчан укыдың да бардың шунда эшләдең дигән. Менә күп уку йортларында андый максатчан белгечләр әзерләү инде ул эшләп килә. Бала белән һәм аннан соң мәсәлән нинди дә булса җирлек белән, администрация белән һәм уку йорты белән шундый килешү төзелә, һәм анда килешүдә язылган әлеге кеше укып бетергәннән соң әлеге җирлеккә кайтып 3 булсынмы ул, 5 ел булсынмы хезмәт итәргә тиеш. Миңа калса менә бу бик уңышлы, әле ул бездә кызганычка каршы кирип китмәде. Ул кирәк. Ильяс хәзрәт әйтмешли, менә ул бит әйтә, дипломны алдырмыйча ди. Мин әйтер идем, менә эксперт буларак та инде дин дәүләттән аерылган булса да, аерым булса да, безне һәр даим контрольдә тоталар. Укып бетердең икән закон буенча, Рособорнадзор, 10 көн эчендә без дипломны бирергә тиеш. Чөнки теге дипломыңны бирмичә торабыз, син 2 ел отрабатывать итәргә тиеш, эшләргә тиеш дигән нәрсә ул безнең федераль законнарга каршы килә. Шуңа күрә әйткәнемчә, телибезме, теләмибезме, менә бу лицензиясе булган һәрбер уку йорты. Ул 2 елны укырга кертегез, 7 ел. Ягъни дәүләт таләпләре, дәүләт кысалары да бар, диме? Менә без бит инде 273-нче федераль законга, мәгариф турындагы законга нигезләнеп эшлибез. Аннан соң вөҗдан иреге һәм дини берләшмәләр турындагы 125-нче законда бар име? Алар турында да онытырга тиеш түгел. Ни өчен? Алар безнең һәр уку йорты мәгариф министрлыгы тарафыннан да, башка структуралар тарафыннан да гел күз агында тотыла. Штраф булырга да мөмкин, әлеге лицензия, хукук алынырга да мөмкин. Шуңа күрә әйткәнемчә, дәүләт куйган менә шушы таләпләрен дә үтәргә тиеш әле. Хәзер күп кенә безне караучылар уйлап куйдылар, инде мәдрәсә түгел, сразу Киевга укырга керәбез, анда диплом сразу бирәләр икән дип. Шуңа күрә менә сез әйткән, чыннан да кадрларны әзерләү һәм аларны урнаштыру бик мөһим мәсьәлә хәзерге вакытта име.
бигрәк тә ерак авылларга имам булып китәргә теләүчеләр юк, хотя без көн сайын диярлек, атна сайын диярлек хатлар алып торабыз, бик еракка китәләр. Анда әйтәләр, зарплата, хезмәт хакы менә шуның кадәр, торырга шундый шартлар бирәбез, мөмкинлекләр бирәбез, җибәрегез безгә имам диләр. Без шул студент белән, шәкерт белән сөйләшә башлыйбыз. Ул әйтә, юк, мин Казанда калам ди. Ул әйтә, юк, мин үземнең Петреш районына кайтам ди. Я курьер булып эшлим ди. Чөнки курьер булып аңа 150 мең түлиләр айына. Шулай бит инде. Шул заманысы. Ул ерак дигәндә кая Тагын бер мәсьәләне өстисе килә. Әлбәттә, мәдрәсәләрдә укыткандар әйткәндә эш сәгате дә булырга тиеш. Хезмәт белән дә бәйле. Чөнки авылга кайткачтын, авылда имам булганда имамга бөтенесе карап тора. Ул рентген кебек булыймы? Аның хезмәт иткәнендә, аның бакчасына да, аның яшәешенә дә, аның киеменә дә, аның гаиләсенә дә, аның абстайына да бөтенесенә игътибар итәләр. Хәзрәт ничек булырга тиеш? Әгәр дә аның бакчасында бәрәңге утыртылмаса, я булмаса, аның ихатасында тәртип булмаса, шуның эчендә барбер максат итеп без бит инде барбер эш белән дә тәрбияләргә тиеш. Без хәзер кызганычка каршы ул эш сәгатьләрен бөтенләй юк иттек дисәк тә хата булмас. Чөнки шәкерт ул үзенә хезмәт итә белмәсә, ул җәмгыятькә файда китерми торган була ул. Менә шул нидән максаттан чыгып без барбер умартачылык белән дә шөгыльләндерәбез, бакчачылык белән дә, шәкертнең үз-үзе белән идарә итүче хезмәт итсен өчен. Ул инде менәгә ниндидер бер әзерлек булырга тиеш. Бала чактан ук барса ул тагын да әйбәт, мәдрәсәләрдә дә шундый ук программа белән каралырга. Менә әйткәнчә, ул башка кая акча күбрәк түли, ул анда китә. Хәзер инде ахыргы вакытта безнең дә таләпләребезне кабул итәләр, торырга урын булсын, хезмәт хакы булсын, ансын да хәл итәләр. Вәләкин дә әлбәттә хезмәт ягы да бар. Ансына да, шәхси якка да игътибар итәләр. Инде укуны ул менә башлап киткәндә әйттек бит, ләхеткә хәллек алырга бер кайчан да соң түгел, рәхәтләнеп алырга була. Шуның өчен хәерле шәкертләр килсен, хәерлесе белән тәрбияләргә насыйп булсын дип без инде тырышабыз, иншалла. Биядән күп чыгамы, гомумән безнең докторлар, яки анда күбрәк инде менә шушы магистратура, аспирантура кебек кенә доктор булганчы кандидатлар әле. Әле анда кандидатлар дигәндәй, һәм алар кайларга гадәттә менә китәләр. Бәлки алар башка Россиянең башка уку йортларына укытучы булып китәдер, башка җирдә ачалардыр. Ягъни безнең дә менә шушы Россия күләм дип әйтик инде, тәгән мәгарифне үстерүгә өлеш зурдыр бит инде. Менә федераль закон буенча без әйтәбез, берничә баскыч дибез. Россия бит инде хәзер балын процессыннан чыкты. Бәлки без бу бакалавр, магистр дигән баскычлардан инде китеп тә барабыз. Әле яңа закон кабул ителмәгән. Магистрлар бит инде алар, үзегез беләсез, фән белән шөгыльләнүче кешеләр. Диссертация. Кайсы бер вакытта әтиәниләргә һәм балаларга да менә шундый сүзләр әйтәләр. Бакалавр ул югары белем түгел диләр. Бакалавр ул безнең 10-нчы статья буенча шулай ук югары белем. Ул югары белемнең беренче баскычы, магистратура икенче. Магистратура анда 120 зачетная единица дип әйтәбез инде. Бары тик аудитор сәгатьләргә караганда кеше фән белән шөгыльләнә. Шуңа күрә ул менә шушы классик дин китапларын укып, әлеге безнең татар дин галимнәренең эшчәнлеген өйрәнеп дип әйтәм инде, менә шушы Болгар Ислам академиясының төп юнәлеше шул. Әлеге юнәлештә ул фән белән шөгыльләнергә тиеш. Китапханәләрдә аларның үзләренең дә бай китапханәсе бар име? Һәм аны халыкка җиткерергә тиеш. Алар инде имам түгел. Алар имам дип тә, имам булып та, мөхтәсиб булып та эшли алалар, ләкин булар күбесенчә фән белән шөгыльләнүче һәм безнең киләчәк буыныбызга фән эшләре, китаплар һәм башка менә шундый кулъязмалар калдыручы фән кешеләр булырга тиешләр. Бәлки шуңа күрә алар теге бакалавр һәм магистрлар шикелле шугатлы күп кеше түгелдер. Чөнки бит инде фәнгә бөтен кеше бармый. Бөтен кеше дә профессор булып бетә алмый, академик булып бетә алмый. Ул штучный товар кебек каратырган була бит. Ул бөтенесе дә инде галимнәр булса, ул әлбәттә икенче булыр. Шуның өчен анага максат итеп куелган икән, ул без алардан көтәбез галим булуларны. Но бөтенесен дә бер нигә китереп куеп булмый бит инде. Шуның өчен дә хәерләрен
Әлбәттә шушы уку йортларында шушы юнәлештә аларны тәрбияләсәк әйбәт булыр иде иншалла. Алхамдулилlah. Безнең әле менә раз биедә укыганда анда бит берсен бөек мәрҗәниләрнең дә китапларын укыйлар. Остазларыбыз укыганда әйтәләр инде без мәрҗәнинең бөек галим икәнен, аның гарәпчә язылган китапларын укый башлагач кына аңладык. Чөнки 1 ел, 2 ел укыйбыз да, аннан соң тәрҗемә кылабыз, нәрсә язган икән бу дип уйлыйбыз. Аның гарәп теле дә теге безнең татар рус теленә караганда күпкә югары булган, аңлары хәтта ки кыен, белән хәзер аңладык нинди зур галимнәр булган. Һәм менә шушындый зур галимнәр киләчәктә дә үсеп чыксыннар бездә. Чөнки алар менә мәрҗәниләр булсын, башка зур галимнәребез безне бөтен дөньяга тараткан зур галимнәребез дә бит инде. Бер мисал китерәм. Менә Ильяс хәзрәт тә белә, аларның мәдрәсәсендә дә төрле контингент, төрле кешеләр укый. Хәтта җырчы булган кешеләр дә төрле профессия вәкилләре. Берсендә менә мин эштән чыгып кайтып барам инде кичке 6-да, безнең кичке бүлек әле кичке 6-дан укый гына башлый. Казан федераль университетында зур дәрәҗәле минем коллегам, чөнки мин монда килгәнче Казан федераль университетында эшләгән кеше инде. Фамилиясын әйтмим инде, ул анда проректор дәрәҗәсендә, фән докторы дәрәҗәсендә кеше эштә Казан федераль университетында костюмнар, галстуклар белән йөри, һәм аның барысы да әлеге кешене бик хөрмәт итәләр инде. Кич белән кичке бүлеккә укырга килә, гади шундый костюмнарын салган, галстукларын салган гади кеше булып кына. Һәм очрады да Назирахат мин монда бары тик ниндидер диплом алу өчен килмим. Мин монда үзем өчен дини гыйлем алу өчен һәм аны үземнең гаиләмдә балаларымны, оныкларымны тәрбияләр өчен гыйлем алырга гына киләм диде. Шуңа күрә теге мине ниндидер дәрәҗәле кеше итеп, миңа башкача карамагыз. Мин монда гади бары тик студент булып кына укыйм. Артык игътибар итмәгез генә дип әйттем. Менә шул шаккаткыч булды. Чыннан да безнең студентлар арасында кандидат, фән кандидатлары да, фән докторлары да булырга мөмкин. Көч структуралары кешеләре дә булырга мөмкин. Төрле профессия вәкилләре, шуңа күрә кичке бүлекләр анда укытырга бик атлыгып тормыйлар, конечно, чөнки үзегез беләсез, кичке 9-га кадәр калып, белем бирү рәхәт нәрсә түгел, бигрәк тә әле хатын-кызларга да алар өенә кайтып китәсе, гаиләсенә тиешле мөнәсәбәт күрсәтүләре бар име. Анда расписаниедә куйсаң, нагрузка бирсәң, анда укытучыларга бераз аларның күңелләре дә төшә инде. Кичке якта эшләп йөрү рәхәт нәрсә түгел, ләкин менә әлеге кешеләр белән дә эшләү, дини белем бирү бик мөһим безнең өчен. Бу бит инде аңлата кешенең гыйлемгә карата мәхәббәте бар. Кич белән дә укыйлар, көндез дә укыйлар, мәдрәсәләр белән тулып тора, Аллаһка шөкер. Мәчет каршында курсларда, кайбер менә классларда, бер генә класста 30 кеше булырга мөмкин. Шуның кадәр Аллаһка шөкер була, бөтенесе дә безне куандыра. Һәм бәлки алга таба да шушы гыйлем менә штучный товар дип әйтәбез, аны үстерү өчен бәлки гыйлемгә карата мәхәббәт тә булырга тиештер. Бу гомумән аерым бер подкаст, чөнки гыйлем алу һәм аңа карата мәхәббәт ул инде машалла үзенә күрә бер тирән мәгънә. Менә шушы мәсәлән бер подкаст гына түгел, күп дәврендә гыйлем турында сөйләп, кешегә карата, гыйлемгә карата мәхәббәт уятсак, кеше үзе киләчәк, миңа гыйлем кирәк икән бу дип. Чөнки фән докторлары алар инде гыйлемнең нәрсә икәнен белгәнгә күрә, һәм намаз укый башлагач, мәсәлән, дингә якынрак килә башлагач та, үзләренең шушы өлкәдә никадәр менә дин ягыннан, гыйлем ягын түбән икәнен аңлагач, алар беренче эш итеп гыйлемгә талпына, алар үзләре бер зур үрнәк. Ләкин без монда күп сөйләдек, менә безнең тамашачыларыбыз бар, һәм алар әйтәләр, ничек килеп керергә. Чөнки калган университетларда бар ачык ишекләр көннәре. Бу бик шундый әйбәт инструмент. Ник дигәндә, киләсен, әти белән килеп була, әни белән килеп була, экскурсия үткәрәләр. Сезнең университетларда барманда әйбер, чөнки һәр вакыт теге менә көндә килеп кенә кереп җитеп булмый бит әле теге нәрсә икән бу дип. Инде һәрбер уку йортының үзенең көннәре, аерым көннәре игълан иткән көннәре дә бардыр инде. Ләкин дә без инде андый аерым көннәр игълан итеп ятмыйбыз. Теләгән кеше һәр вакытта да килә ала. Ел әйләнәсендә дә, әгәр дә инде аның мөмкинчелеге бар икән, шул ук шәкертләр белән аралашырга да мөмкинчелек бар. Остазлар белән дә килеп мәдрәсәне тулысынча күреп, карап та китәләр. Аның аерым көннәренә инде без игътибар итсәк, ул бигрәк тә инде безнең
җәй башында ул июнь айларында инде ачык көннәр, ачык ишек көннәре дип без әйтәбез икән инде. Андый шундый. Була инде ел әйләнәсендә рәхим итеп килсеннәр, аралашсыннар, күрешсеннәр, сөйләшсеннәр. Без һәрвакытта да әзер көтеп торабыз. Бездә көн сайын ачык ишекләр дип әйтә инде Ильяс хәзрәт. Без инде үз чиратыбызда менә декабрьдә оештырабыз. Чөнки әйткәнемчә, әле бит аның өстәмә имтиханнар ЕГЭ дип әйтәбез инде, бердәм дәүләт имтиханнары биреп керүчеләре дә бар. Алар инде тәгаенләргә тиеш үзләренең предметларын 1 мартка кадәр. Шуңа күрә без инде бераз алданрак, менә декабрь аенда ук әтиенләре белән, булачак абитуриентлар белән очрашып алабыз. Һәм шулай ук сезнең уку оешмаларда, теге Мөхәммәдия мәдрәсәсе шикелле, гомумән алар теге бөтен Россиядагы уку системасы корылган шикелле, җәй көне без сезне кабул итәбез, сезнең гаризаларыгызны, сезнең документларыгызны, һәм көз көне инде уку башлана, һәм инде яз ахырларына кадәр, җәй башларына кадәр инде уку дәвам итә, һәм инде сессиялары белән куркырга тиеш түгелләр инде. Элекке кебек идәнгә утырып, нидер әйберләр юк, бөтен әйбер шулай ук строго аларда, бөтенесендә дә мин үзем шәкертләре булган күрә әйтә алам, сессия булсын, срезлар булсын, контроль булсын, юк, киресенчә аларның бер карашы җитә, чөнки дини уку йортының аермасы бар. Анда студентларда ихлас һәм мәсәлән контроль булсын, башка нәрсә булсын, укытучы әйтергә мөмкин. Языгыз, мин чыгып китәм, хәкерәм дип. Һәм менә нәрсәсе рәхәт, бөтен укытучы чыгып китә, һәм беркемнең күңелендә күчерәм дигән әйбер юк. Язмыйм дип дигән. Язалмый икән, язмый инде. Хәзер мин язмам дип әйтә теге. Ләкин әйткәнемчә контрольлар да бар. Машалла, җәмәгать уку анда әнә белән кыю казаны нәрсә икән аңларсыз инде. Чөнки динебездә әйтелдеңме? Мәчет каршында курслар, мәдрәсәләр, әриюкию, бия. Миңа бер әйткәндә бар инде, кемдер турында ул кайчан да укып бетерәмсең дип теге. Син әнә эшлисеңме соң, или укыйсыңмы дип теге. Инде 35-40 яшьтәге кешеләр дә һәрвакыт укыйлар. Шуңа күрә иншалла укырга насыйп булсын. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, гомумән тотканыгыз өчен бу системаны, чөнки кыямәт көне алдыннан динебезне тоту Пәйгамбәр хадисеме кулда документ тоткан кебек булар ди. Килер шундый заманалар тагын да авыр, ләкин хәзер дә теге менә идеаль әле менә рәхәт дигән замана түгел, ләкин шулай да сез тотасыз. Менә безнең мөгаллимнәребез, остазларыбыз сез тотмасагыз, без дә укыра килмәсек, булмас иде. Шуңа күрә инде без теге шуннан да Аллаһка мең шөкр әйтергә тиеш. Беренче Татарстанда яшәгән күрә, икенчедән менә бу мөмкинлекле булган күрә минемчә. Теге Риза хәзрәтнең бер сүзен китерәсе килә. Һәр кемнең, һәр кавымның, һәр милләтнең бәхетле булырга хакы бар. Аның төп сәбәбе ул да булса гыйлем. Шуның өчен ул яшь балам бул, урта яшьтәгеме, олы яшьтәгеме, һәрбер кешенең мөмкинчелеге бар икән гыйлем алырга. Аллаһ Тәала гыйлем алган кеше бер кайчан да адашмас, саташмас, бәхетле булыр дигән теләктә калабыз инде без. Хәмдә, шулай ук Ильяс хәзрәт бу тапшыру дәвамында әйткән сүзләрне кабатлыйсы килә. Имә безнең элек оста булган остазлар буыннары һәм гомумән безнең хәзерге остазларның алардан элек эшләгән шулай ук белем бирүдә хезмәт куйган хәзрәтләрнең, имамнарның мин үлемтә бер дә киметмичә шейхларның да дип аларны атырга була. Хезмәтләре бик зур һәм инде әлхәмдүлилләh алардан калган мирас, алардан калган хәтта әманәт, имә алардан калган әманәт инде Аллаһка шөкер хәзердә бүгенге укыту системасыннан дәвам итә, шәкертләргә тапшырыла һәм инде безнең ниндидер читтән эзләрлек методик кулланмалар, методик чыганаклар анда ихтияҗ юк. Чөнки әлхәмдүлилләh үзебезнең җирлегебездә инде гасырлар буе формалашып килгән билгеле бер система, билгеле бер тәртип бар гыйлем алуда һәм инде әлхәмдүлилләh без әлеге тәртипләрне дәвам иттерәбез, үстерәбез һәм инде әлхәмдүлилләh Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә шулай ук тапшырыбызны караучыларына да мөрәҗәгать итеп әйтәбез. Һәрберебезгә
Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи вассалам хадисенә таянып, минәл мәхди иләл ләхди, тугач бишектән ләхеткә кадәр гыйлем алырга насыйп итсен һәм дә бар тик шулай без бүген күбрәк шул формаль оешмалар, мәдрәсә, университет, академия дип кенә сөйләштек тә, әмма алардан да тыш гыйлем алу барыбер дәвам итә һәм инде Аллаһ Тәгалә иң мөһиме безгә файдалы белем, хак белем биреп, инде шуны да үзебезнең тормышыбызда кулланып, башкаларга тапшырырга насыйп итсен һәм дә инде шул әманәтнең саклаучылардан һәм тапшыручылардан булырга Аллаһ Тәгалә һәрбер мөселманга булырга язсын. Мин бер генә фикер, менә кемнәр безне карыйлар, монда инде Нәзирә хатынна бик күп тапкыр әйтте, закон һәм минемчә бу икеләтә бәхеттер, чөнки бер яктан Аллаһның кушканнарын үтәмәүдән курыккан кешеләр имәтеге, һәм икенче яктан шул ук менә закон үзебезнең Россия тарафыннан билгеләнгән ФАГО статутлары башлы булсын, укыту таләпләренә бөтен әйбергә туры килгән әйбер, шундый камил мәсьәлә минемчә, шуннан да укырга бер бәрәкәттер. Менә мондый уку йортларында, чөнки каядыр бер генә җирдән куркалар, каядыр бер генә җир, ә монда ике канатта бар. Шуңа күрә инде минемчә алга инде укырга гына үзебез керәбез инде тиздән Тимерхан белән точно. Үзебез бетерәбез инде иншалла, һәрберсе үз уку оешмасын. Хөрмәтле тамашачылар, бу тапшыру сезнең өчен дә файдалы булды дип өметләнәбез һәм инде әгәр дә арагызда шикләнүчеләр булса, керми микән, керегез, укыгыз. Һәм инде Коръәннең беренче ингән сүзе шикелле иқра укыгыз һәм инде Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен белем алыгыз. Сезгә дә зур рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әйтмәй калган фикерләр, ниндиләр калды? Әйдәгез. Бар инде. Җитәрлек аларны бөтенесен әйтеп тә булмый. 94-нче ел, 95-нче елның 94 бу гыйнварында безнең труба шатлады Кабан арты мәчетендә. Тегендә воздушка белән чыгадыр. Урамда салкын. И отопление бетте. Ул чакта 130-га якын шәкерт иде. Ник шунда бер шәкерт кайтып китсен? Салкын диде.